Қайырлы кеш, қадірлі достар, сіздің білән мен Ильнас Гарипов һәм сіз шоу-біз тапшыруын қарайсыз. Бүгінгі тапшыруда біз Японияның Киото деген бір шәһәршігіне саяхат қыларға болдық. Киото Японияның бұрынғы башқаласы. Японияға келген барлық қонақлар да диярлік бұл башқалаға ұмтыла. Мұнда хәтта екінші бүтін дүния соғышынан қалған йұрт қам биналарын да көріп була. Ескертерлік, бұл бит тарих. Қазір біз сіздің білән орта ғасырда түсірілген замокны көреміз. Ник менә Японияга саяхат кылырга киткән икән бу дип уйлап куйгансыздыр. Хәзер мин сезгә кичкенен әсәрне ашам һәм үзебезнең кунагыбыз белән таныштырам. Әлегә үзебезнең казаныбызга кайтыйк. Бүгенге шоубез тапшыруында миндә кунакта танылып килүче яш җырчы, музыкант Расим Фасихов. Расим, сәлам. Сәлам, хәйле кичләр. Инде кадерле дуслар, бүген без аның белән япон ризыгы күпләр яратып өлгергән Роллар, сушилар ясарбыз. Рол сүзе безнең телгә тәрҗемә иткәндә балыктан һәм дөгедән ясала торган ризык. Шулай ук бу ризыкны әзерләгәндә төрле кыярлар, балыклар һәм су үсемнәр кулланырга була. Ә инде менә бу хикмәттән нәрсә килеп чыгасын беләсең килсә, безнең белән кал. Шоу без тапшыруны алга таба дәвам итәбез. Кәйфләрең ничек? Кәйфләр бик тә яхшы, Аллага шөкер. Рәсим, гомумән әзермесең менә бу экспериментка бүген? Әлбәттә, мин бу экспериментка әзер. Куркам, борчылам, чөнки мондай ризыкны бер тапкырга ясавым. Татар милли ризыкларын бик тә яратам, япон ризыгын тагын да каты яратам, чөнки бу бик незакатлы. Әйе, незакатлы ризык, бик тә утуклыкты да, аны 1-2 кисәген ашап аласың да, тамагың тукшы белән көне йөри аласың. Гомумән, менә япон ресторанларына күп йөрисеңме? Кайсыларын яратасың менә буның? Бу бит инде бер экзотик ризык булып санала, шулай бит инде әлбәттә. Без теге матур итеп үзебезнең татар ризыкларын ашап тәрбияләгән күрә, мондый ризыкларны бик тиге ашый алмыйбыз, бик күп итеп. Шул икайга, шайга бер ике тапкыр барып килсәк, без күңелебез була. Табабыз да, тукланабыз да, Аллага шөкер. Әйе. Менә бу бит инде ролларның төрлесе бар. Менә бар балыклысы, бар менә су үсемнәр белән, бар менә кыярлар белән, бар икралар менә монда күрәбез без. Нидер кунжутлар, ниләр. Менә син кайсын үз итәсең, кайсын яратасың? Ой, аның ролларның төрләренә килгәндә, Мені білетті әтірмейдіңіз нейінде түрлер бар ке. Ана шоу Филадельфиялар, дегі горячий ролы әйтелер бітінді ме, дракон дейлер, ана шоу тегі білгенлерін заказ шақыртам да ашым шынан. Сенің үшін ғымен екі түрлігін арол. Тәмлі қан тәмсіз шоу. Тәмлі тәмсіз. Ясалған қа ясалып мәгін. Енді қанырлысылар, әйдәк зәлі біз синең белән бу экспериментка тотынык. Бу экспериментка безгә ярдәмгә киләчәк Rolls Sushi барының хезмәткәрләре, әйдәгез әле аларны да бергә чакырып калыйк. Бисмиллахи рахмани рахим дип башлыйбыз үзебезнең экспериментны. Менә кадерле дуслар, күрсәгез, һәр бер без бит инде бүген сушистлар, суши ясаучылар, рол ясаучылар, һәр бер беребезнең алдында безнең перчаткалар тора, перчаткалар бик мөһим, чөнки бернинди микроб керергә тиеш түгел. Менә күрәбез икән су, пышаклар бөтенесе чиста. Кулларны без юып килдек. Хәзер менә безгә булышачак бу процесста Даниэль дигән безнең повар, сушист дип аталабыз. Исәмез. Даниэль, менә әйтеп кит әле, без бүген нәрсә ясаячакбыз? Бүген без ясыйбыз классический рол, аталган дип. Өч төрле рол ясыйбыз инде. Сез ясарсыз сяки маки, унаги маки, һәм мин иң зурысын сливочный угорь аталган дип рол ясыйбыз. Мин үзебә әйтә дип торам, мин сяки маки, син кем? Сяки маки, хәйсе маки. Наги маки. Мин наги маки. Наги маки. Наги маки. Син наги маки, мин сяки маки, а син? Сливочный угорь. Очень приятно. Синеке бик оригинальный исем. Әйдәгез тутыныйк, беренчедән без киябез перчатка нашла бит. Бисмиллахи рахмани рахим, кадерлесләр. Киттек бардык шоу без тапшыруында гына мондай эксклюзив кадрларны сез бүген күрә аласыз.
Менә хәзер Рәсим безнең ясалып иткән ролларны кисә. Булаймы? Рәсим җайлап кына кис, бармагын кирип итмәсен. Бармак кирсәндер балык белән итте булайны ашар. Бармак кирсә тукыларак була дип әйтмәкче буласың инде. Инде без гомумән бу эш белән бик әйбәт килеп чыкты безнең. Бу эш безгә хәтта әйттеләр, әгәр эшсез каласыз икән, без сезне үзебезгә шкалабыз дип әйттеләр. Ой, гомумән монда. Иде, алла әкерләп. Сөйләшмә, сөйләшмә. Бармагы калмасын. Ну, таралганы күренмей әзрәк кенә, ни ярар. Булганбы, булганбы. Булган менә. Булганбы, булганбы, булганбы. Менә безгә бу рулларны менә монда кисәкләр калды бит әле, ошо ашарак кышлар. Шуны менә табак туйдырсак була инде алар. Шуны ашарак кышлар, аша. Менә соң бәлкәй ни, ашарак кышлар ансын. Оны тимә, оны ял. Бисмиллахи рахмани рахим. Бисмиллахи рахмани рахим. Кытайчылар. Әйе. Так. Менә шуны менә ясатырга башта чылатырга кирәк. Мин бараха ясаган шоу ашап торам. Менә бу таралса. Гомма шоу без тапшыру инде телевизор карашларга бик файдалы тапшыру. Менә бу тапшыруны карап, сез үзегездә дә шушы процессны башкара аласыз. Ләкин монда нюанслар бик катлаулы дип әйтәсез килә, чөнки менә бу дүге, без ролда кулланган дүге, ул гади дүге түгел. Инде ул заказ буенча кайтартылган зур дүге. Инде без бу процессны тәмамладык. Гомум бик күңелле шулай бит рәсми. Әлбәттә. Бик күңелле. Бүген ясауга бигрәк кызык. Бу тик беләсеңме нәрсә шаһын? Хезмәт дәресен ашаһын. Ие. Тәгә клей белән. Клей белән кагаз яштырасын, әйләндереп, әйләндереп. 8 мартка әниләргә трубка ясаш килде. Ие шулай. Әтигә таныг ясыйга нигә чишек белән китәк шулай язап. Хәр үсә торып, менә хәрис белән ясап кына бүләк итсәк, матур итеп тәмле итеп. Инде бу ролларның исемнәрен уйлап тапканда, мин уйлыйм менә шулай итеп бер ушка хәрифләрне алар да тутып аталар. Бу хәрефләр килеп төшә, нинди сүз барлыкка килә, менә шул ролга шул исемне кушалардыр. Әйе, теге Кытайда бит балаларга ничек исем кушалар? Теге 9-нчы этажга менгерә дә баларны шоң дип сөйләсә, шоң дип кушалар, чаң дип сөйләсә, чаң дип кушалар. Шул шикелле монда ролда шулайра. Син балаларың игезәк булган бугай, ике балага да. Балалар юк әле пока әлегә. Рәсми тәкъдим итәм менә бу без ясаган чудо творениеларны урысча әйтсәк, менә шундый матур тәлинкәләргә матур итеп куярга һәм әңгәмебезне матур итеп дәвам итәргә өстәл артында. Әлбәттә, мин бит риза бу тәкъдимгә. Әйдәгез куябыз. Шоу без тапшыруын алға таба дәвам итәбез. Ниһайәт, менә синең белән әңгәмә кырга да вакыт җиткәндер дип уйлыйм. Менә үзең белән таныштырып бит әле, кайбер кешеләр беләдер, кайберләре белмидер. Кайда тудың син, ничек барлыкка килдең син, ничек син менә безнең программага бүген кереп утырдың, менә бөтенесен бәйнә-бәйнә сөйләп кит әле телевизор карашыларыбызга. Мин үзем шәхсән Балтач районының Әгәрдәген авылыннан. Әлбәттә, безнең Гайләбез, безнең нәселебез музыка өлкәсендә бик тә электрондан казанып килгән. Иң беренче әйтәсе килә, мин бу әбиемнән чыкты. Безнең әбибез заманында үзләре оештырган яшьләр спектакльләренә катнашып йөргән, җырлар җырлап йөргән. Үзе режиссер була катнашкан, үзе актриса була йөргән. Шуннан соң минем әтием туды, әтиемнән соң әтием әкерләп гармоннарда өйрәнә башлаган. Әтием үзе җырлар иҗат итә башлады әкерләп. Аларны да әниебезне дә Әти белән ебезне нәрсә таныштырды дип уйлыйсың? Әлбәттә, музыка, әлбәттә, баян. Әйе, әлбәттә, менә уен коралларына, музыкага, җырга мәхәббәт таныштырып китте.
Шунасын алар Мадридге кавыштылар, анда әкренләп без барлыкка килдек. Әкренләп чират буенча. Иң беренче без гаиләдә 5 бала. Безнең Кария 5 баласы дигән җир менә нәкъ безгә шәхсән туры килә. Иң беренче мин Гүнар апам китә. Аннан китә минем Нияз абыем китә. Нияз абыем насын китә дә, аннан Ильяс абыем китә. Ильяс абыем соңра Яз абыем фасихсызаны беләсез инде җырчы буларак та, кеше буларак та беләсез аны. Аннан әкренләп 87 елның 27 декабрендә мин дөньяга авасалдым. Шулай итеп. Инде бик кызык, менә минем сорасы килә, мин гомумән менә сине әзрәк кенә беләм бит инде. Тормыш буенча дус буларак, син гомумән биографиең бик кызык. Син укып чыккач, Казанга укырга кергәч, мин укуны калдырып торам әле, армияга барып кайтам дип. Армияларга барып кайткан җигит шулай бит. Ул армия сафларында мин асылда шундый кызык итеп туры килдем. Казан музыка училищесын көлиятын дип атлайны хәр, укып бетердем дә 2009 елны. Казан дәүләт гуманитар педагогик университетына килеп кердем. Шунда укып башлаганда мин үземнең устазым Айдар Фазерхан белән танышып киттем. Айдар абыйда 1-2 курс укыдым да, аннары килдем мен Балтач районыннан повестка инде. Әле кеш әйдә эшләп җирдән туктап, җырлап җирмә әйдә киттегез армия хезмәтенә барып кайттылар да, мин ярар, Аллага тапшырдык дим дә 27 апрельдә 2011 елны армия сафларына киттем. Кайда хезмәт иттең? Хезмәтем бик якта булды, еракта. Казан дигән калада. Казан каласында булды, Аллага шөкер, якын. Бик яраклы тирәдә дип әйтсәк тә була, чөнки туган җирбездә. Ие, туган җирбездә. Ул кемдер әйтә, якында сөйләттем, ул хезмәт түгел инде, ул дәрсә булсын инде, ул әйтәсем килә, ул алай дип әйтүчеләр бик дөрес уйламыйлар. Чөнки әлбәттә кая гына хезмәт булса, хезмәт хезмәт ул. Аның үзенең критерийлары бар. Үзенең минуслары бар, үзенең плюслары бар. Бар бер җирдә белән торасы, кеше. Бар бер сәгать 6-да торасы, зарядкасына чыгасың, юнасың, нарядта торасың, эш торасың. Менә чагыштырмаса читендерәк тә дөрес. Читендерәк, менә чөнки син туган якта бит, шулай бит. Туган авылын якын, ләкин синең сиңа чыга алмыйсың. Әйе, терсәк якын, ләкин ул шәп. Менә шулай бит. Без тәгә кич белән нигә чыгабыз бит прогулкага. Тәгә вечерняя прогулка дип аталайны. Сәгать 9:00-ларга, 9:20 минутта тәгә время дигән тапшыруны карагана соң, ул мәҗбүри тапшыруны карарга кирәк. Дөньядан тәгә артта калмасын безгә караталар. 9:20 минутта чыгып китәбез. Маршировка белән тәгә строевая подготовка, шул белән барабыз, җырлап теге запивал итеп тә җырлап бердек бит инде анда хезмәттә. Шуннан карыйбыз, чыга-чыгабыз, анда агачлар, матурлык, бер дәү-дәү теге урын зданиены яры юк, инде биналар юк. Бары тек үзебезнең шул танк училищесы килеп. Һәм йолдызлар, анда бәхетле кибетләре, якын тирә, күрше тирәдә генә бит инде. Эх, менә дә шуннан культура институтта. Культура институтта мәйтә шул якын тирәдә генә чыгып китергә соң, эх, менә шул күңелләренә ятырып алайык инде шул кайгылар. Инде Аллага шөкер, сен исән-сау безнең янда. Менә армия хезмәтеннән соң инде эшкә күчтең. Ансамбльгә кирәйләнеп кайттыңмы? Әлбәттә, ансамбльгә кирәйләнеп кайттым. Бу ансамбль кайтыр алдында ничек кергәнен менә сөйләп китим. Эй, гомумән менә ансамбль тормышы турында. Гомумән ансамбль дип уйласалар, теге тамашачылар аны белмәсәләр, әйтәсем килә, ул Татарстан Республикасы фольклор музыкалары ансамбле. Аны 13 ел, 14 ел буе Татарстан халык артисты, Россиянең атказан артисты Айдар Фәҗрахманов синең якташың. Барса җигите, үзе безнең күрше, район җигите шулай бит. Ул Айдар абый Фәҗрахманов гомумән безнең гаиләбезгә аны йогынтысы тәсире бик зур булды. Чөнки анда минем үз вакытында мин үземнең абыем Раяз абыйны эшләп китте. Әле менә мин үстәп әйтәсе килә. Айдар абый Фазарахмановның абыйсы Марсель Фазарахмановка йөргән иде Раяз. Әйе, арта җикләренә йөрде. Әйе, ул инде кадәр безнең ансамбль. Әйе. Аннан соң ул күчте Айдар абый. Ул Айдар абыйга күчтәндәр ягым яз конкурсында мы шунда үтеп Айдар абый күреп алды да, әнекәш безгә килеп абыйны чакырып алды. Абый бер 2-3 ел, 2 ел эшләде дә, аннары шундый кызык бер ни шундый вакыт булды. Илнас хаби белән хәр авылга кайтып бәрәңге сабагы язып бит инде. Хаби сөйли хәр менә Төркиягә ди сәяхәткә барганда, ди гастрольгә барганда шансам белән. Анда ике Фәҗрахманов булган. Берсе Айдар абый Фәҗрахманов, берсе Фәҗрахманов Линар исемле. Шул ансамбльне. Шул ансамбльне эшләтергән, әйе. Шул Фәҗрахманов урынына тагын бер Фасих дип язып куйганнар. Абый әйтә, кара әле, ике Фасих дигәннәр. Менә кешене может алып килеп әле әйткәндә, дигәндән балалар әйтә, абый белән шәшәр, кирәк түгел, рая синдә үзеңгә җитәсең монда. Абый безне шок бит инде, үзебездә шу кайлада алгач. Менә аларның Амин дигән вакыт туры килгәндә, шул ансамбльгә килеп эшкә кердем 2008 елда. Гомумән, менә кайсы җирләргә бара дирегез, ничек кайнидыр тормыш ансамбльдә. Гомумән, ансамбль үзенә бер тормыш бит инде. Ансамбль үзенә үзе бер тормыш. Ул сәяхәт дисеңме, ул менә ул гастроль дисеңме, ул филармониядагы репетиция вакыты бигрәк тә кызык булды. Айдар абый белән бер нәрсә җыйган вакытта, бер инде
әсәр жиясың. Біз мен теге төгерек деген стилде кіріп отырабыз. Кімдер баянда, кімдер домбырада, кімдер қорайда. Ең бірінші біздің баштай деген не распевка деген тауашыны тауыз жылтамыз. Айдара келіп отыра, Айдара бетінде зүбірік шақыс бетте көңілік. Міне, Раяз білен шырашсақ, Рәсім білен шырашсақ, олардан да шәбірек, олардан да ұстарақ, тігі яратып, енді ол үшін көңілден шылай бетінде. Құрбат езінден, міне, Айдар Файзрахмановны көрсет үші кіші юқ, шоға көрі, міне, нәрсе, неші керек бар Айдар репетиция? Мен әне шәйтәшім келе дұшларыбыз, шейбақты традиция. Мен әне әйтәші келе, мен әбізің мен әшіндей корректировкілер шындай бар. Мен әбізің жүрліші келе шындай, мен бір матуржы бар. Олыла болса, Разил Валиевнің сөздерін жазылған татар халқының бейікті матуржыларын бірші бір алман бешке бұлай, аны жырлай кері бұлай. Бақшалардан бұл-бұл қаша, күзілер тише алым ағашқа, қайғы түсе бізінің башқа, бір алманы бешке, Әй бүләйік, әй деп жәрлі болады да. Кіші алқышылар бер әліп ішті. Айдар абығына бік тұқырма еттім. Айдар абыға тұғандары, дұстары тұқыра бұтап шығын қараса, Айдар абы шын көңілі сізге рәқпәтлі мен. Шынки сіздің коллективті әшіліп, сіздің қызметке әйе, сіздің қоласына, сіздің мұна бізге қоратта мінәсебеті зарқақсында, біз шылай екірлі өсеп келеміз сізге. Мегізе рахметлі мен. Ансамбльдан соң тұрмышың нешек дәвам етті? Ансамбль, мен шул ансамбль ішлеген уақытта, шул армия сапсаны кетіре тұр келді, армиядан бір ел қызмет еттім де, кере қайттым етем, Айдар абай, іштесім келе дедім. Шынке бұл ішіні бік дәйір аттым, шынке бұлдан елдас, анда бет, гастроле тұрмышы да, анда бет, мене... Семия. Анда хойле, анда хойле, дұсашып та кетесін, анда біз конкретно бір 3-4-5-6 жекет бар, шындай, біріктіғы зілімтеатр, әлі де Аллағашқы қызмет зілімтеатр абыз. Мене гастролуга шыққанда да Айдар абай айтты, Айдар абай бұл психолог боларақ та яқшы кіші еді, мене гастролуга шыққанда сен кішінің кім екенін білесің де. Кім оның ішек кейіне, кім ішек ашы, кім енді ауыр уақытта кіші сен айырдам ете аламын, ол бүтін әбір бардық бірі шоу гастролуға ашыла. Шынгі кіші өзілер шоу уақыттағына ашылып кетті. Абылай ансамбль қысасында кіші нелері бір рамка ішінде бетінде, шол маска ішінде. Шол ижат етті біз бірге отырып, ижат етті бірге гастролуға шығайық, шынан соң Айдар абай мәйтеп қайтым, ішесім келе деп әйтінде ішләдім. Бір неше ярты ел, 6 айлар ярым ее ішләп алдым да, жынан ойладым да, мәйтем, сен мәйтем, өзім мәйтем, мәйтем, әйді әкірділі өзімнің сонлы карьерінде тұтанырға вақы жеткендер деп ойладым. Шынки енді аңладым тіге, өсеш, анда, нендері бір аласың бейтенде бір, бір планка аласың, жетесің де, әйе, андары ойлесің, Ә, нешек болар еге, әгерде таған ике шерек планкаға үске тауам мәсе, нешек болар еге мекенде? Мақсаттың нешек ережіп болар мекенде? Шырай ойладым да, шын үректен өземнің затым білен шығырленесім келдейінде. Енді қунақта ғажайып жүр түрлі достым отыра қоршымда. Ғымен Фасиховлар семиясына мен алып тұрайым, олар қар бір компанияда, қар бір мінәші еліп отырғанда, тіге орыс шайсак душа компания қар вақыт. Раяз да мінә сенде Айдар абайларыны көрсетіп, нендер бүгін тіге тапшырында түшіргенде де кадр артында. Бик көп қызық моментлар, бик көңілі тіге күлілер, қалды күшке жиылы бітіріп, мына бұл тапшыруны түшіріп барамыз, мына әлі де қашында отыра, күліп отыра. Мына мен нәрсе көрем, мына сенің қолларда нендер түйіншіклер, нелер, баулар, мына бұл аяқта ғұмымен шылбырлар, мына бұл қойдан келген нәрсе бұл, ғұмымен бұл көстемесін үшін бұл нәрсе бұл. Көстемесін үшін түгел, мына... Мына, көрсет әлі тамашашыларымызға, мына. Бек көл жамағат. Мына мен ұзған елларда, әлі ансамбл, әлі ішлеген уақытларда мен қайтырға болдым Балдыда Ивылғы деген лагерді ішлерге тұры келді. Іші келдім де мен жіберділерді язмаларын. Рәсім ішіп қаралы, сенің бікті күңілі іш біттені ол, сенің ұята олы, сен бітті балар яратасын. Бажаты, мен бажаты балар бітті. Келдім де мен. Қар бір күші бұл елден өлтәрігі тиш. Әлбәтті, әгер де балаларының психологиясы Бір екеш күн танышу кетті үшінде ажаттылар білен. Олар айталар, мәйтем, мен қорқам бетім, мәйтем, неше кетім, мен Айдар деген достым енді. Айтам, мәйтем, Айдар мәйтем, неше кетіп, еленіп кетерге, неше кетіп кіріп кетерге ол балаларым, бәлкім олар сені тыңламасан, достым қорықма, олар бір екеш күннен өзәрі сені еленерді. Сен қалды екеш күн ішінде
Аларга әзерәк кырысырак булырга кирәк инде. Кырысларак булды. Әйе, күрсәтергә кирәк. Салмаган кенде күрсәтергә бердә ярамый. Яки син, яки ул икесенең берсендә дә. Мин теге армияга баруның файдасы бар. Аларга бит распират генә бит, башта бит инде. Алдына тыргызма 8-дә подъем бит инде. Мин без 15-18 Отряд подъем, шхарасан, да, блад, шикрип тролар. О, Расимна Ильич пришел, да, руша пролар, руша битин, татарша бланда, Расимна Ильич кильди ветлерде, бригада шикрип тель зарядки, да, ошарга барай, отряд на милярин, отряд на дело, бригалеп бюлер кое, бригалеп жирлер кое, мы так сенсатор давни, бала жирлер, кише дискотека была, дискотека да, онлайн, диджей да была, онлайн, МС да была, микрофон да, блядь, сили сюда, блядь, бала на кунгулен кутерес, вожат лярда, блядь, кунгулен кутерес, хумен бит кунгулешин. Бұрыннан бірге балалар лагерден кетер уақытында сабылашы уақыты жеткәш, ана бүтін бік мұңсы уақыты ол период. Анда балалар да жылы, өзің да жылы сыңын бінді, бік ауырында процесі ол деге жіберәсін кеме бінді, олар 18 күн бойы олар білән яшейсін өзің әйе. Мен қадырыз да көз алдан кетіргіз, ерте білән көзің ашасын шолық бір кіші, іш білән ятасын бір шолық бір кіші. Қам, ғым мән сені білән үш бала мұнда сабылашқан? Айы, мен үш бала ғана тұрған, ала бітірді сабылаш кетті. Қәр бір жеме бір бала. Қәр бір мәне бау сайын, қәр бір үрген сайын, қәр бір бала келіп, мен ғарап қатады кетті шын. Кеткен бір қыз бұл әкетті, сонда бір ұялыткен болайды мұсын, мені важатый дұстым бұл әкетті Розалия есімілі Түркияда қойтты, мәсіл, сенға бұл әкеді қойтты мұсын. Розалияға сәлем. Мұсын, менға бұйыл нәмін әшілісі қызық болды. Сібірге гастролерге барғанда, біз Түмен, Сургут, Таборск, неже әшілі яқларға барға тұры келді біздің. Шылында, шыл Таборск үлкесінен мүшінде, дейіні бір шақырдан, шыл лагерда ел айткен, менің балам келіп шықты. Расим Наилевич, бізді сіз келіге күттік, сізге шатмыз дейді, бірәмін бізің туған күнім дейді, мен туған күнін үстелді дұсарым қалдырып сіз яңа келдім дейді. Әнейім білі келді, әнесі білі әнді сәйләштік. Мен ашынды бір тегі мерси деген бір зор конфет енді, тегі тәмлі бетін түрлі коллекциянды, емін өші дейді бұл әкетіп қалдырды. Китай, чекалеп! Барлы бусын шиләкләр, Иркия дә тәбүлә китәм. Синеге белләне таңынан тұрып, Шишемә бойына китәм. Синеге белләне таңынан тұрып, Шишемә бойына китәм. Ехтиян кашиләгеңле, бигрәк матур гүлләре, сулар шайқалып китә, йөрәкләренә чиркетә. Ехтиян кашиләгеңле, бигрәк матур гүлләре, сулар шайқалып китә, йөрәкләренә чиркетә. Шиләкиен тә аласың, көндә суға барасың. Кімінәр үшін үзіләсің, кімінәр үшін янасың, кімінәр үшін үзіләсің, кімінәр үшін янасың. Эх, күйенді шиләгіңілі, бигірәк матыр гүлләрі, сұлар шай қалып кейті, ерекілеріне жіл кейті. Эх, күйенді шиләгіңілі, бигірәк матыр гүлләрі, сұлар шай қалып кейті, ерекілеріне жіл кейті. Енді мына менің көшесі келе сіздің семьяға, ғымен әтиеніңе. Мен білі мына әтиеңің айылы абай, ол сіздің ауылда, Нүнегар ауылында, үшілі завқылы болып, бік... Бұл үшіләген еді. Үшіләген еді. Бік, сіздің шығылы бік жұр түлі. Яғылғышмасам, бүтін Раязға сенға репертуарыны язырға бұл шатырған. Шақы сіз жұрлар язағы мән, композитор, шағыр деп білем, мін Әтиенің білінде таныштырып кетеді. Біздің ғайла бізге келгенде бик тә музыкаль, бик тә хисле, бик тә йөрәкле кешеләр Аллаға шөкер. Аллаһта гына рәхмәтлемін шундый ғайлада туғаныма. Әлбәттә мин әтиемә менә сүз килде, әтием турында сүз чыкты. Әти біздің бик тә уникаль кеше. Ол уникум. Уникум. Ул бит біздің білеме буенча ул главный инженер-механик булган кеше.
bütün менә колхозда бүтән миләрнең запчастьләре бүтәне белән менә от ито яттан белә. Кайсы ничек кулланырга ул запчастьләрне бүтән кешеләр белән алып кайтара иде. Ул бүтән кеше әти дип менә үсте. Хәм әти икенче яктан параллельно туйлар белән ниләр белән алып китте. Туйлар алып барып гармоннарда уйнап нитеп шулай әри белән бергәләр туйларга җирләре. Бүтән кеше районыбыздан арлы кешеләр дә безнең гаиләбезне беләләр. Әтием аркасында. Фасихлар икесе икән беләләр Аллаһка шөкер. Менә безнең әбием, шул әтием, әнием аркасында без беләләр. Ә иҗатка килгәндә без һәр вакытта да кичкенәдән менә абыем кичкенә җырлап үсте бит инде. 3 яшьтән 4 яшьтән җырлап үсте. Мин үзем музыка миндә 10-11 сыйныфлардан башлап китте. Ул җырлау дигән әйбер. Теге җырларга мәхәббәт инде башлап китте. Ә болай музыка белән кичкенә шөгыльләнәм. Ничек тә тыңлыйдым. Уен кораланы уенга хыялланам һәр вакытта да. Шуннан әтием һәр вакытта әйтә иде. Улым кеше ишетмәгән, кешедә булмаган җырларны җырларга өйрәнде. Кеше җырлый алырлыкмы, булмасмасын үзен карады. Иң мөһиме кеше аны ишетмәсен ди. Кабатланмасын ди. Без ничек бу сүзләрне әйтте, без 2003 елда Сандугач кирде күңелгә дигән яшьләр халыкара фестивалинә килдек. Анда төрле яклардан киләләр, төрле өлкәләрдән киләләр, төрле районнардан киләләр. Бу әлбәттә авыл җырчылары, авылдан чыккан өметле менә балаларга ул бик тә яхшы мәктәп. Үз эшчәннәргә ие, шулай бит сөйләргә кирәк булыр. Шунда әти белән килгәндә менә без әти битендә завклуб булып эшләгән кеше, әти бит белән битендә, әйе зур кеше, нинди җырлар нәрсәләр эшләргә кирәк икән. Бу җырлап утыр, менә улым. Үзенә күрә продюсер. Әйе, продюсер ролен булды бу, әлбәттә, әйе, хәзер гитлә продюсер дә булды бу, әти. Татар халык җыры ул елның тузаны. Аннары ни? Син онытма җирдә мин барын. Хәм ни? Ялгыз агач классика, Рөстәм Яхин. Әйдә, улым шушы җырларны алып тим, әйтәм, әтим, әйтәм, шулай рәп дим. Улым, миңа ышан, мин эшлим аны ди. Мин уйнап нитермен дә, син борчылма ди. Шул җырлар үтәчәк сине менә карап торды. Без килдек конкурска. Беренче конкурста ни инде халык җыры конкурсы. Бөтенесе әле инде нәрсә иде, нинди җырлар җырлыйлар анда теге. Ну теге халыкка таныш булган җырлар бар, ну Олы елның тузаны җырлаучы бер кеше булмады. Олы елның тузаны җырларга менә уйнауга чыкты баянчы. Җырлап киттем, үземчә җырлап киттем инде ул вакытта теге күңелле бит инде. Ул вакытта ничек булса шулай дөрес. Үземчә теге җырны син хистәсең, шулай җырлысың. Ул дөрестән дә шулай булырга тиеш. Шулай булырга тиеш та һәркем үземчә җырлый бит инде. Үземчә кичерә, үземчә ярата. Индивидуаль. Индивид кеше булырга тиеш, шулай бит. Шуннан соң без әни шалтырата үтмәсәгез кайтыгыз ди. Безнең әни шундый конкретный кеше бухгалтер, главный бухгалтер бит, үзе конкретно цифрлар белән. Үтмәсәгез аша зәр. Әйе, аша зәр кайтыгыз. Йөрмәгәсәң дә Казанда. Ничек күңелле шул конкурста үттек бит. Мәйтәм, опана, мин ничек булдым, мәйтәм, мин беренче тапкыр мәйтәм, ондай конкурста катнашам, и шулай үтергә туры килде, мәйтәм, Аллаһ рәхмәт. Аннары, икенче көнне конкурс уже нинде, эстрада, әйе, эстрада, һәм классик җыр кирәк. Классик җырдан берсе дә җырламады классик җыр. Әти мине полный өйрәткән, теге ялгыз агач теге, бөек юл башында, авылым каршында, бер ялгыз жары бер агач, бер кем белми аның, кайчан туган чагын, бер кем белми аның, сирләрен. Аны теге, әфни дип җырлап китәсен теге, ул бит инде Рөстәм абыйның аның музыкасы бер күңелгә ята. Әйе, менә актарып, бөтен теге тамырларны җәеп кешегә бирә. Син яраткан теге хисләрне халыкта хиссезгә тиеш бит инде берне. Җырлап киттек теге карап утырдылар да, мәтәм ярар, бүтән сәр язып тора дип теге битеп ярар, ушамаган инде буларга битеп ярар, үтсә үтмәсә, главный катнашу бит инде мөһиме, җиңү түгел. Аннары эстрада җырлар, эстрада җырладык та, и ахырдан булар кирип киттеләр 2-3 сәгатьлек теге совещание инде. Беренче урыннарын әйттеләр, икенче урынны әйттеләр, мәтәм ярар, мин өченче урынны Балтач районы Россия фасы, мәтәм мәйтәм, өченче урында мәйтәм, йома, я, ничек шулай туры килде ул мәйтәм, ничек шулай ул мәйтәм. Бу беренче уңышлар. Бу мине беренче уңышы булды, беләсеңме? Җырлар бу, җырчы буларак, әйе, бу минем иң күңелле сакаган, иң беренче матур мизгелләремнән берсе бу. Шулай итеп мин җыр сәнгатенә кирләп кирип киттем андар. Әтием белән һәр вакытта да җырлар белән сайлыйбыз. Миңа әйтә, менә улым тулган әйт. Нигә җырны да миңа кайтып керде дә. Тамашасы бәлкем ишеткәндер инде ул җырны белән дә. Әйе, тулган әйт, яктырт юлымны каршыма чакыртылган әйт. Сөйгән ярымды дип. Әти кайтып керде дә, мин үземнән аса белә шәһәр дус булам, кайткан Рәсим исемле Гыймадов. Кайтып чәй эчеп утырабыз. Әти кайтты да, улым менә шундый җыр, шундый җыр яздым, менә шундый җыр яздым дип әйтәм, ярар. Мин җыр язсам, менә шундый баян алды да. Алма бакчасына кереп, җырлап китте әти бит. Шедевр. Шедевр. Дөрестән дә шедевр. Хәзер дуслар, менә күп
Тыңлаушылар білә, ғұмай өзімізді яратып тұңыз. Аны ойнап кетті де, әтені шондай бар, түгі күйі кетті де, андары әйтем, әтем, тұттаға әтем, әтем, бұлтшын бағай өзгәрті келмі, әтем. Бұлтшын өзгәртсәк, әтем, нечі керек болу екен. Олы мұна жүр сені кі, сен үшіле, рәқетләнді, мен түгі сүйініп кетті менде, мен әбітін бұр эйфайры шықылы бітінді, түгі. Досмалайға келдім де, түгі клавишты таштырған компьютерға, тұтындап, мен енді аранжовкасын жасаға тұтындап. Гармонияны сизем тоге онлайн битен нерсе керек. Эй, өзүмдөкү мен сында кирип бүтүн уйнап карала, өзүң тоге барабандарын яны батырып жасап коясың деген жерде кирилеп биттиң де, хам бул жердин биринчи тапкы башкарым Райз Абимдин сольный концертинде 2007 жылында болду. Алма бакчасына кирип, алмалар салмады. Сине гынасыдым бәгрим, тик ярым булалмадым. Тулганай, тулганай, яктырт йолымны. Каршыма чакыр тулганай, сүйгән ярымны. Тулганай, шыма шақыр тулғанай сүйген ярымны. Бір-бір бізне яратық біз шатлықта қайғыда да Мишитлерде ерим хазир, әсіні білмейм қойларда. Тулғанай, тулғанай, яқтырт йолымны. Қаршыма шақыр тулғанай, сүйген ярымны. Шақыр тұлғанай, сүйген ярымны. Әмінен қазір мен сіңен бір әскелі ғуммен егінші үлкеден сұрау. Әбір сен қорап тұрғанда қолықшан жыршы деп көз алдына келесің. Ләкен мен білем сенің заман шәкілер білен қызықсынуыны, бүтін диджейлар білен, танцеваль проектлар білен, танцеваль хитлар білен. Хәм білем, өзің де нендер проектлар ішлегеніңді, ғымымен мен абыңға, Райызға, өзіңе ремикслар ясаныңды білем. Мен бұл үлған іші кіріп бетіңізге? Бұл үлған мен 7-8-ші яшларда кішкен уақытта, мен өзімнің абыым, Ильяс абыым, университет оқан уақытта, ол қайтқан еді шында кассеталар, әлі кассеталар саталар еді. Анда хай-фай. 20 сом еді. Хай-фай, Иванушки Интернешнл, хәм ATB. Жан ATB ларына тығып, тігі данысты. Жарды скорости. Жарды скорости. Онда звонек тігі сәлен қалар бітінде. Абына ATB ол үзіншәлілі бір жүнде гитары, пич гитары. Шуна мен аны таламалдым да мәйтіп, ох, мәйтіп, шуна. Шуна кетті менім шетел жанрдағы музыкаларға тұттыңларға. Татар музыкасының бетінде таңларға керек, алсыз да сөзді яқын, но мен өзімше ератам нелеріне таңларға, шетел музыкасыңларға тап сифат. Орнаға бар. Әй, орнаға бар. Шынке оласың, аларда матур, онда гармония да бар, күйде бар, онда тематика, сифат да бар, развитесі да бар, онда шында бүтін әсесі бар, матур шына аларға. Шында қызықсаным кетті менден дәрін. Жасап кетерген мекен өзіме жынды. Мен әндәрі әнеге алдырттым компьютер. Үмінші класта компьютер алдырттым. Жұнан қатерлем, абай мау қайтай Dance AJ қам Техно AJ деген программы. AJ деген компаниядан. Жұнан она біде ғатау әзір сэмплар бар. Әкелерін өзің азырай керек. Әкелерін өзім язып, өзімден шектіп өстіріп, сағат ертеңгі алтыларға қалып отыр. Әне ұрышай, олым, отырма, сенден болмай ол, етмей ол, сен отырма, жұққалар бар, жұққалар әйбі бұдыр. Әне бәтім. Болмаса, ош әзір. Әне бәтім, бәтім, әне бәтім, қиялым шол мейлім, бәтім, үмітім шол мейлім. Жұн ұтырып елсап, шоның елсайым да, сағат 6 шарты автобус, қазан автобус, шоң қазан автобус шығып, әбінің наушылар тұған бараймыз, қазан бойлап. Шоңнан әкірлер шол үлкеге мәхәбет ұяндып кетті, шоңнан әкірлеп ремиксаға көштемінде, шоң техно, шоң батыр музыка. Енді қазір достар, бізде қонақта еді бүгін
Дүрстен де талантлы жыршы, мына бүгін генә ачтым аның гомән шәхес икәнлеген. Шын күңелдән рәхмәтебез әйтәбез. Алдагы уңышлар, бар тиң уңышлар сиңа мына Татарстан туна түгел, аның границаларыннан чыгып, Россия границаларыннан чыгып, танылу алу татар халкын үстерергә ясын сиңа. Бик зур рәхмәт тапшыруга килгәнең өчен. Инде менә тамашачыларга әйтергә теләкләрең булса, рәхим ит, менә микрофон камера синең каршында. Кадерле тамашачылар, мөхтәрәм дусларыбыз, безне сөендереп торучы яраткан кешеләребез. Әлбәттә, бу дөнья барыбыз өчен санаулы кеше, санаулы вакыт. Шул санаулы вакыт ичендә һәммә бездә дә ярату хисе булсын, һәммә бездә ниндидер өмет булсын. Бу дөньяда яратып һәм яратылып, хөрмәт итеп яшәргә насыйп булсын һәммәбезгә. Бик зур рәхмәт. Инде кадерле дуслар, сезнең белән булды шоу без тапшыруы. Мин Илназ Гарипов. Һәм без бүген ял иттек дип әйтергә була. Менә бу сол Rolls суши барында бик тәмле пешерәләр, кадерле дуслар. Чын күңелдән чакырып калабыз шунда тәмле-тәмле роллар ашырга. Ә мин сезнең белән саулашам. Пока-пока. Суши бар Rolls. Это всегда уютная атмосфера, радужный прием, качественное обслуживание и возможность забрать любимые роллы с собой. Быстрая доставка по всему городу. И, конечно же, отменное качество блюд и свежайших продуктов. Чуйкова 69. Полное меню на сайте rolls.su. Телефон доставки 258-24-24.